Хөкүмәт өчен гыйбадәт кылу. Күктәге атам, мин синең алда барлык хөкүмәт башлыклары һәм җитәкчеләре өчен гыйбадәт кылам. Үтенеп сорыйм, ялварам һәм рәхмәт белдерәм. Чөнки син үзең мине алар өчен гыйбадәт кылырга чакырасың. Минем бу гыйбадәт кылуым сиңа яхшы һәм догамны син хушсынып кабул итәсең. Син бөтен кешеләрнең дә котылуын һәм хакыйкатьне тануын телисең бит. Күктәге атам, Россия илебезнең президентын, Министрлар кабинетын һәм дәүләт думасын фатихала. Шулай ук синең фатихаңны мин Татарстан башлыгына, аның кул астындагы ярдәмчеләренә, Татарстанда җитәкчелек иткән барлык хөкүмәт ияләренә һәм җитәкчеләренә дә мул итеп бирүеңне телим һәм синнән ялварып сорыйм. Аларның йөрәкләрен үзеңнең тирәклегең белән тутыр. Аларга ил белән идарә итүдә дөрес юлдан баруларына ярдәм ит. Аларның идарәсе гадел һәм хак булсын. Синең сүзең аларга көч бирсен. Алар аша халкыңа шәфкатьлек яудыр. Гайса Мәсих исеме белән Татарстан Республикасын фатихалавыңны сорыйм. Раббым Гайса Мәсих, син хөкүмәт башлыклары коткарыр өчен дә үз гомреңне бирдең бит. Шуңа күрә мин ярсымыйча һәм бәхәсләшмичә, саф намус белән кулларымны күтәреп алар өчен синең алда дуга кылам. Раббы Аллаһым, су ташкыннары кебек хөкүмәт башлыкларының һәм җитәкчеләренең күңел теләкләре синең ихтыярыңда. Син аларны кая телисең, шул тарафка юнәлтәсең. Сөләйман патшаның хикмәтле сүзләре 20 Мәхкия 1 аят. Хаксыз булган яман эшне яратучы киңәшчеләрне безнең хөкүмәт башлыклары җанынан алып ташла. Син куйган хөкүмәт башлыклары һәм җитәкчеләре ярлыларга ярдәмче, шәфкатьле һәм ихтирамлы булсыннар. Аллаһым, син аларга нәрсә яхшы һәм нәрсә начар икәнен күрсәт. Сөләйман патшага биргән акылны, зирәклекне аларга да бир. Аларның йөрәкләре, күңел нечкәлекләре белән эш ит. Шуңа күрә мин Гайса Мәсих синең исемең хакына игълан итәм. Әй патшалар, акылыгызга килегез. Әй дөньяның ил башлары гыйбрәтләр алыгыз. Раббыга курку вә хөрмәт, тетрәнү вә сөенеч белән хезмәт итегез. Раббыга хөрмәт күрсәтегез. Юкса аның ачуыннан юлыгызда һәлак булырсыз. Аның ачуы бик тиз дөрләп китәр. Чөнки Раббыга сөенүче һәркем бәхетле. Изге язма Забур 2 Мәхкия 10-12 аятлар. Раббы Аллаһым, безнең хөкүмәт башлыкларының йөрәкләрен дөреслек белән тутыр. Алар үз урыннарында явызлыкка каршы тора алсыннар иде. Синең изге рухың аша гынахка, гаделлеккә һәм хакимгә карата дөрес фикер йөртсеннәр. Син безнең хуҗа һәм изге хукукчы. Амин.